Демәк, зур булмас, укыган кеше хур булмас. Шулай ди татар халык мәкале. Безнең тапшырыбыз әлеге мәкаләнең ачык бер дәлиле. Республикабызның акыллы, зирәк тапкыр укучылары алга таба да белем алышын дәвам итә безнең студиябызда. Эфирда тамчы шоу интеллектуаль күңел ачу тапшыруы. Без башлыйбыз. Уеныбызның бүгенге уенчылары Арча һәм Яңа Шишмә районыннан килделәр. Алар белән якынрак танышып алабыз. Сары өстәл артында Яңа Шишмә районы шахмат мәктәбе укучылары бергәләшеп алар Шишмәкәй командасы инде аерым тәкъдим иткәндә Әнисе, Рамазан һәм Нуридә сәлам сезгә. Хөрмәтле дуслар, сезгә каршы бүген Арча районы Шушмабаш мәктәбендә белем алучы Назлыгөл, Таһир һәм Рамилә бергәләшеп алар Сөембикә Варисара командасы. Алкышлар сезгә. Тапшыру азагында без һичшиксез җиңүче исемен ачыкларбыз. Шушы эштә безгә ярдәмгә һәрвакыттагыча экспертыбыз килә. Аның белән дә таныштырып узам сезне, хөрмәтле катнашчылар. Казан Федераль университетының психология һәм мәгариф институты эксперты, халыкара татар кызы бәйгесенең җиңүчесе Гөлнар Шәүкәтова Гатина. Минем исемем Адилә Бектимирова һәм әнә шундый составта без башлап җибәрәбез уеныбызның беренче турын. Безнең белән калыгыз. Татар драматурглары бүгенге катнашчыларыбыз алар турында ниләр белә икән? Хөрмәтле катнашчылар, бергәләшеп тикшереп алабыз. Сораулар ярдәмендә сорауларны без сезгә чиратлашып бирәбез. 7шәр сорау һәрбер командага. Әгәр дә бер команда сорауга җавапны белми икән, сүз көндәш командага күчә. Һәм әлеге очракта өстәмә балл туплау мөмкинлеге дә булачак. Аңлашыламы? Димәк, бүгенге тема татар драматурглары һәм беренче сорау сезнең өчен Шишмәкәй командасы. Мирхәйдәр Фәйзинең беренче пьесасы ничек атала? Шулай итеп, Мирхәйдәр Фәйзинең беренче пьесасы ничек атала? Әлеге сорау сезнең өчен Шишмәкәй командасы. Мирхәйдәр Фәйзинең беренче пьесасы Яшьләр алдатмыйлар. Яшьләр алдатмыйлар дип атала Мирхәйдәр Фәйзинең беренче пьесасы. Аны 1912-13 елларда Орскидагы драм түгәрәк өчен яза. Әнә шундый да әлеге сорауның дөрес җавабы. Афәрин, бер балл сезнеке, дуслар. Шуңа күрә без күчәбез көндәш командага. Икенче сорау. Кәрим Тинчуринның Зәңгәр шәл, Ир, Кандыр буй әсәрләренә кайсы композитор музыка яза? Сезнең өчен сорау Сөембикә Варислары командасы. Шулай итеп сорау яңгырады, җавапны ишетер вакыт килеп җитте, Рамилә. Кәрим Тинчурин белән Сәлих Сәйдәшев берлектә Зәңгәр шәл, Ир, Кандыр буе һәм Сүнгән йолдызлар әсәрләрен иҗат итәләр. Әлеге сорауда сүз нәкъ Сәлих Сәйдәшев турында бара иде. Афәрин, бер балл. Сезнең якта өченче сорауның вакыты килеп җитте. Ул фото сорау рәвешендә бирелгән. Димәк, бар игътибар экранга. Зәңгәр кыңгыраулар күзләре нинди иде? Һәйкәл драмаларының авторы экранда ничәнче сан белән күрсәтелгән? Ул кем? Зәңгәр кыңгыраулар күзләре нинди иде? Һәйкәл драмаларының авторы экранда ничәнче сан белән күрсәтелгән? Ул кем? Нуридә, сүз сезгә. Зәңгәр кыңгыраулар һәйкәл күзләре нинди иде әсәрләрен Әхсән Баянов язган, ул икенче фотода. Димәк, икенче санасында сурәтләнгән Әхсән Баян дип кабул итәм сезнең җавапны, шулаймы? Афәрин, без атап киткән әсәрләрнең авторы нәкъ менә Әхсән Баян һәм экранда ул икенче санасында бирелгән иде. 4нче сорау. Һәйвахит кайсы драмасы өчен Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә лаек була? Кайсы драмасы өчен Һәйвахит Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына лаек була? Әлеге сорау сезнең өчен Сөембикә Варислары командасы. Һәйвахит 1960 елда үзенең беренче мәхәббәт драмасы өчен Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына лаек була. Беренче мәхәббәт. Афәрин, 5нче сорауны яңгыратам. Көндәш команда өчен игътибарлы булыгыз. Риза Ишмуратованың Үлмәс җыр драмасы кемгә багышланып языла? Үлмәс җыр драмасы кемгә багышлап язылган? Әлеге сорау сезнең өчен, Нуридә. Риза Ишмуратовның Үлмәс җыр драмасы Муса Җәлилгә багышлап язылган.
Әлеге драмада Муса Жәлилнең дошман тылында күрсәткән батырлыгы тасвирлана. Муса Жәлил әлеге сорауның дөрес җавабы әфәрин. 6-нчы сорау фото сорау рәвешендә бирелгән. Димәк, янә карыйбыз экранга һәм җавап бирәбез, дуслар. Щеткалар, ташкыннар, наемщик драмаларының авторы экранда ничәнче сан белән күрсәтелгән? Ул кем? Щеткалар, ташкыннар һәм наемщик. Тыңлыйбыз сезне, Рамилә. Бу әсәрләрне Таҗи Гыйззәт иҗат иткән, ул 2нче номер астында. Икенче сан астында сурәтләнгән Таҗи Гыйззәт әлеге сорауның дөрес җавабы. Әфәрин, 7нче сорауны яңгыратам. Әхмәт Фәйзине Акчарлыклар музыкаль комедиясенә кайсы композитор көй язган? Әхмәт Фәйзине Акчарлыклар музыкаль комедиясенә кайсы композитор көй язган? Әлеге сорау сезнең өчен. Чишмәкәй командасы бармы җавап? Җәүдәт Фәйзи. Җәүдәт Фәйзи дип кабул иттек сезнең җавапны. Озак вакыт икеләндегез. Тагын нинди версиялар бар иде? Калсаларны яңгыратырга кирәкми, чөнки иң мөһиме сез дөрес җавапны яңгыраттыгыз безнең студиябызда. Шуңа күрә 1 балл сезнең якта. Дәвам итәбез. 8нче сорау. Кәрим Тинчуринның беренче әсәре ничек атала? Рамилә, тыңлыйбыз сине. Кәрим Тинчуринның беренче әсәре Мөназара комедиясе була, ул 1906 елда языла. 1906 елда иҗат ителгән Мөназара комедиясе турында сүз бара иде. Әлеге сорауда әфәрин 1 балл сезнеке. 9нчы сорау янә фото сорау рәвешендә бирелгән. Игътибарлы булыгыз, командалар. Экранда кем күрсәтелгән? Менә шундый кыска гына сорау. Экранда кем сурәтләнгән, Нуридә? Экранда Риза Ишмуратов сурәтләнгән. Әфәрин, дуслар, 1 балл сезнең якта. 10нчы сорауга күчәбез. Мирхәйдәр Фәйзинең драматург буларак таныткан драмасы ничек атала? Мирхәйдәр Фәйзине драматург буларак таныткан драма ничек атала? Мирхәйдәр Фәйзине драматург буларак таныткан драмасы ничек атала, Рамилә? Бу әсәр Галия Бану дип атала. Мирхәйдәр Фәйзи гомеренең соңгы көннәренә кадәр иҗат иткән, әмма ләкин нәкъ менә драматург буларак таныткан әсәре Галия Бану. Әлеге әсәр чыннан да татар театрында иң күп куелган әсәрләрнең берсе. 11нче сорау. Әхмәт Фәйзи кайсы романы өчен Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә лаек була? Әхмәт Фәйзи кайсы романы өчен Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә лаек була? Нуридә, әзерме җавап? Әзер. Әхмәт Фәйзи 1958 елда Тукай романы өчен Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә лаек була. Тукай романы турында сүз бара иде. Әлеге сорауда әфәрин 1 балл сезнеке. 12нче сорау фото сорау рәвешендә бирелгән. Янә карыйбыз экранга. Экранда кем күрсәтелгән? Экранда кем күрсәтелгән, Рамилә? Танып алдыгызмы? Экранда драматург Һәйвахид сурәтләнгән. Нәкъ шулай, дуслар, 1 балл сезнең якта. 13нче сорауга күчәбез. Аны драматург итеп таныткан беренче әсәр Талир Тәңкә драмасы. Ул үз гомерендә барлыгы 37 пьеса иҗат итә. Сүз кем турында? Рәхим итегез, Нуридә, тыңлыйбыз. Безнең җавап Таҗи Гыйззәт. Таҗи Гыйззәт дип кабул итек сезнең җавапны. Җавап дөрес, әфәрин. Беренче турның 14нче номерлы соңгы сорауны яңгыратам сезнең өчен. Сөембикә варислары командасы. Аның драматургия өлкәсендәге беренче иҗат әсәре Орденлы Касыйм пьесасы. Ул Сары елан, Тыл хатыннар, Тыл кызлар, Уракчы кыз кебек драмалары авторы. Сүз кем турында? Әлеге сорауда сүз кем турында, Рамилә? Бу драматург Сәйит Шакуров. Сәйит Шакуров дип кабул итек сезнең җавапны, хөрмәтле командалар. Котлыйм һәр барчагызны, чөнки әлеге турдан соңгы нәтиҗәләр 7-гә 7, димәк 100% нәтиҗә белән без күчәбез уеныбызның икенче турына.
Тамаша интеллектуаль көңіл әш тапшыруның икенче турын қарайсыз, хөрмәтле дуслар. Әлеге турда безнең катнашларыбызга 1 минут эчендә сораулар бирелә. Алар ни кадәрдер җавап бирәләр, шуның кадәр бал туплыйлар үзләренең командасы файдасына. Сөембикә варислары командасының вәкиле Таһир, синнән башлыйбыз әлеге бүлекне. Әзерме син? Алда син әйткәнемчә кыска сораулар көтә, кыска сорауларга әлбәттә кыска җаваплар барысы өчен 60 секунд, ягъни 1 минут вакыт биреләчәк. Бер үк дулкынланма, чөнки сорауларга да җиңел, шуңа күрә сиңа игътибарлы булырга кирәк. Әзер булсаң башлар идек. Башладык. Кирпе тиен кайсы җәнлек кышны йоклап үткәрә? Кирпе. Дөрес. Телефон сүзендә Л хәрефеннән соң кайсы хәреф языла? Дөрес. Карагай ул нәрсә? Агач. Дөрес. 9-га 8-не кушка җавап. 17. Дөрес. Карга сүзендә ничә тартык аваз бар? 2. 3. Рәсем картиналары җатучы һөнәр иясе. Худож. Дөрес. Балык сүзе рус теленә ничек тәрҗемә ителә? Дөрес. Имән юкә кайсы агачның чикләвеге була? Имән. Дөрес. Яңгыр тамчылары нәрсәдән тора? Алга. Су. Йөзнең квадрат тамырасы ничәгә тигез? 10. Дөрес. Йомшак сүзнең антонимы? Каты. Дөрес. Сочи шәһәре кайсы илдә урнашкан? Россия. Дөрес. 312 санында ничә бирле саны бар? 1. Дөрес. Кайсы ел фасылында кояш күбрәк һәм яктырак балкый? Җәй. Дөрес. Җир шарының ничә ярым шары бар? 2. Дөрес. Әнинең әнисе ул кем? Әби. Дөрес. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә киләгән дигән юлларын Тукай кайсы шигырьнән? Туган. Дөрес. Компасның көньякка күрсәтүче югы нинди төстә? Кызыл. Дөрес. Менә шундый да синең өчен икенче тур, алкышлар үзең өчен. Матур гына йөреп чыктың. Татлыйбыз сине, Таһир. Чишмәкәй командасының вәкиле Әнисә, синең чиратың килеп җитте әлеге турда. Дулкынланасыңмы? Юк. Бик дөрес, чөнки алда сине шулай кыска сораулар, кыска җаваплар көтә инде. Синнән бары тик игътибарлы булу сорала, җавап биргәндә куйрак, кычкырыбрак җавап бирергә тырыш. Шулаймы? Әйе. Сөйләштек. Димәк, әзерме син? Әзер. Башладык. Кит, акула, кайсы су хайваны фонтан аттыра белә? Кит. Дөрес. Календарь сүзендәге соңгы хәрефне атагыз. Нечкәлек билгесе. Дөрес. Кашкарый ул нәрсә? Кош. Чәчәк. 16-дан 8-не алга җавап. 8. Дөрес. Камыр сүзендә ничә сүз аваз бар? 2. Дөрес. Самолет белән идара итүче һөнәр иясе. Пилот. Дөрес. Бака сүзе рус теленә ничек тәрҗемә ителә? Лягушка. Дөрес. Усак нарат кайсы агач гел шаулап тора? Нарат. Усак. Кар нинди төстә була? Ак. Дөрес. 7-нең квадраты. 49. Дөрес. Әйе сүзенең антонимы? Юк. Дөрес. Кабан күле кайсы шәһәрдә урнашкан? Казан. Дөрес. 9 саны җепме такмы? Җеп. Так. Кайсы ел фасылында урман алтын төскә керә? Кез. Дөрес. Җир шары кояштан ничәнче булып урнашкан? 5. 3-нче. Хуҗа Насретдинның юлдашы булган хайваны? Белмим. Ишәк. Җәй көне эссе һавада мин суда коенам, йөзәм дигән юлларны Тукайның кайсы әсәреннән? Белмим. Су анасы. Сары диңгезнең суы нинди төстә? Ак. Үтә күренмәле. Җир планетасы нинди формада? Түгәрәк. Түгәрәк, шарсыман форма. Әфәрин, Әнисә. Алкышлар синең өчен. Менә шулай күз ачып йомганчы үтә дә китә уйнабызның икенче туры. Нәтиҗәләргә күчәбез. Хөрмәтле дуслар, Сөембикә варислары командасының вәкиле Таһир беренче булып эшкә кереште һәм ул 18 сорауның 16-сына җавап бирде. Ә инде аның көндәше Чишмәкәй командасының вәкиле Әнисә 19 сорауның 12-сенә дөрес җавап бирде һәм гомуми нәтиҗә 2 турдан соң 19-га 23. Алда әлегә Сөембикә варислары командасы. Барысы да үзгәрергә мөмкин, чөнки алда безне хәл иткеч 3-нче тур көтә. Хөрмәтле дуслар, Тамчы шоу интеллектуаль күңел әш тапшыруы сезгә уенның 3-нче турын тәкъдим итә. Хөрмәтле дуслар, әлеге турда сезнең өчен 2 төрле бирем каралган. Беренчесендә исә без сезгә экранда фотосурәт күрсәтербез. Фотосурәттә танылган шәхес. Аның турында сез ниләр беләсез? Һәм гомумән тарихка ул нәрсәсе белән кирип калган? Буларның барысын да сездән көтеп калабыз. Беренче булып сезнең өчен бирем Чишмәкәй командасы.
командасы фотосурәт сезнең өчен экранда, димәк сездән җавапны көтәбез. Әзерме ул? Әзер. Тыңлыйбыз. Әминә Бикчантаева 1913 елның 26 январында Казанда эшче гаиләсендә туа. Урта мәктәптә 7 сыйныф һәм биология курсларын тәмамлагач, Казанның Бишбалта бистәсендә мәктәптә укытучы булып эшли башлый. 1934 һәм 1938 елларда Казан дәүләт педагогия институтының татар теле һәм әдәбият бүлегендә белем ала. Укудан соң Яшь Ленинче газетасында әдәбият бүлеге хезмәткәре, Актаныш буа районында мәктәпләрендә укытучы була. Һәм Татарстан радио комитетында балалар өчен тапшырулары, мөхәррире һәм сугышларыннан соң шәһәрдә мәктәптә китапханәче булып эшли. Татарстан китап нәшриятының яшьләр балалар редакциясендә мөхәррир булып эшли башлый. Язучы 1938 елда иҗат итә башлый. Аның беренче шигырь китабы Бүләк дигән 1940 елда басылып чыга. Әминә Бикчантаеваның 19 проза һәм шигырь китаплары бар. Аларның арасында Шинель, Дәү-әнием, Беренче чәчләр, Яз бүләкләре, Дачада һәм башка шигырь китаплары бар. Әминә Бикчантаеваның кечкенә мәзәгик һәм хикәясе бар. Мәсәлән, Хуҗа Насретдин балалар янында дигән хикәясе циклы. 1983 елда иң уңышлы әсәре Минем ташларым дигән җыентыгы урын ала. Шуның белән шикләнәме җавап? Миңа калса эчтәлекле һәм иң мөһиме дөрес җавап. Алкышлар синең өчен, Рамазан. Сөембикә варислары командасы сезнең өчен аналогик бирем. Экранда фотосурәт, сездән җавап. Назлыгөл, сүз сезгә. Бу фотосурәттә Лена шагыйрьчән сурәтләнгән. Ул 1945 елның 4 июнендә Татарстан СССРның Актаныш районы Пуща авылында укытучы гаиләсендә туа. Ул поэзия жанрында иҗат итә. Аның әсәрләре мәктәптә укыганда районда, шулай ук Ялкын журналында басылып чыгалар. Ул 1970 елдан бирле Казан утлары, Азат хатын һәм республиканың бүтән матбугат органнарында катнашып килә. 1977 елда аның беренче Кызлар җыры дигән җыентыгы дөнья күрә, 1982 елда Мөлдерәмә күңел дигән мөстәкыйль китабы басыла. 2011 елда ул Тукай премиясе белән, 2016 елда Татарстан Республикасының халык шагыйре дигән мактаулы исем белән бүләкләнә. 2017 елның 16 гыйнварында 71 яшендә ул якты дөнья белән хушлаша. Алкышлар. Уеныбызның соңгы биреме калып бара, ул да булса хаталар өстендә эш. Әлеге турда, хөрмәтле командалар, без сезгә хәрефләре төшеп калган сүзләр һәм сүз тезмәләр тәкъдим итәбез. Төшеп калган хәрефләрне барлау үзегезнең өстегездә әзермесез? Бланкларны карыйбыз, экранда шулай ук сүз тезмәләре чыгачак, шуңа күрә уңышлар сезгә әлеге турда. Идән буявы җәенке җөмлә, йыр җиһазы, итәгатьле бала, күп еллык үлән, кыйммәтле тун. Әнә шундый сүз тезмәләр каралган иде бүгенге 3нче турда, хөрмәтле катнашчылар. Инде ниндирәк хәрефләрне куйдылар икән безнең командалар, бергәләшеп тикшерәбез. Сездән башлыйбыз, Сөембикә варислары командасы, беренче сүз тезмә. Идән буявы сүз тезмәсендә, буявы сүзендә В хәрефе төшеп калган. В дип уйлыйсыз сез, Әнисә, сезнең җавап. Идән буявы сүз тезмәсендә, буявы сүзендә В хәрефе төшеп калган. Бер тигез җавапны бирделәр безнең командалар, карыйбыз экранга һәм тикшерәбез. Бер тигез дөрес җаваплар, шуңа күрә бер тигез баллар карала безнең командаларга. Икенче сүз тезмә. Җәенке җөмлә сүз тезмәсендә, җәенке сүзендә Н хәрефе төшеп калган. Ни дип кабул иттек сезнең җавапны?
Назлыгыл. Җәйнке җөмлә сүз тезмәсендә, җәйнке сүзендә н хәрефе төшеп калган. Бар игътибар экранга. Әфәрин дуслар, әлегә дөрес җавапларны ишетәбез сездән. Өченче сүз тезмә. Йорт җиһазы сүз тезмәсендә, җиһазы сүзендә нечкә х хәрефе төшеп калган. Нечкә х дип кабул иттек сезнең җавапны, Әнисә. Йорт җиһазы сүз тезмәсендә, җиһазы сүзендә нечкә х хәрефе төшеп калган. Карыйбыз экранга һәм тикшерәбез җавапларны. Нәкъ менә нечкә х хәрефе турында сүз бар иде әлеге сорауда. 4нче сүз тезмә. Сездән башлыйбыз, Әнисә. Итәгатьле бала сүз тезмәсендә, итәгатьле сүзендә хәрефе төшеп калган. Дип кабул иттек сезнең җавапны, Назлыгыл. Итәгатьле бала сүз тезмәсендә, итәгатьле сүзендә хәрефе төшеп калган. Шулай ук дип уйлыйсыз. Без карыйбыз экранга һәм тикшерәбез сезнең җавапларны. Кызганыч, әлеге сорауга дөрес җавапны ишетеп булмады. А хәрефе турында сүз бар иде. Истә калдырыгыз, хөрмәтле командалар һәм әлбәттә телевизор караучы дусларыбыз. 5нче сүз тезмә. Күп еллык үлән сүз тезмәсендә, күп еллык сүзендә нечкәлек билгесе төшеп калган. Нечкәлек билгесе дип кабул иттек сезнең җавапны. Күп еллык үлән сүз тезмәсендә, күп еллык сүзендә шулай ук нечкәлек билгесе төшеп калган. Карыйбыз экранга һәм тикшерәбез. Бу очракта һәр ике командага да 1 балл карала. Инде соңгы сүз тезмәне яңгыратасыз сез, Назлыгыл. Кыйммәтле тун сүз тезмәсендә м хәрефе төшеп калган. Тагын бер м хәрефе, шулаймы? Аңлашылды сезнең җавап, Әнисә? Кыйммәтле тун сүз тезмәсендә, кыйммәтле сүзендә икенче м хәрефе төшеп калган. Шулай м хәрефе дип кабул итәбез сезнең җавапны, карыйбыз һәм тикшерәбез. Әфәрин дуслар, шулай итеп безнең сорау җавап өлеше ахырына якынлашты. Бары тик җиңүче исемен ачыкларга калды. Моның өчен сүзне экспертыбызга тапшырабыз. Рәхим итегез. Кадерле катнашучылар, иң беренче чиратта сезне әлеге бәйгедә катнашуыгыз белән чын күңелдән котлыйм. Чынлап та сезнең ныклап әзерләнгәнегез күренеп тора. Барлык сорауларга да тулы һәм матур итеп җавап бирдегез. Һәм 3нче турның беренче өлешендә 2 команда да 3 балл туплады. Шулай ук икенче турның икенче өлешендә дә шулай командалар берәр ялгышлык җибәреп 5 балл тупладылар һәм безнең гомуми нәтиҗә Арча районыннан килгән Сөембикә варислары командасы 31 балл туплады. Яңа Шишмә районыннан килгән Шишмәкәй командасы 27 балл туплады. Котлыйм барыгызны да. Без экспертыбызга кушылып, шулай командаларны һәм җиңүчеләрне котлыйбыз. Тагын бер кат сезгә җиңүчене тәкъдим итә. Сөембикә варислары командасы бүген сез беренче урында һәм алкышлар сезнең өчен. Шишмәкәй командасы аз гына калышып бүген икенче көмеш медальле урында. Әлеге алкышлар сезнең өчен. Инде адагы тапшыруларда без сезне тагын студиябызда көтәбез. Реванш алырга алкышлар. Тапшыруыбызның иң матур мизгелләренә килеп җиттек. Ул да булса бүләкләр, тапшыру тантанасаларны безгә тапшыруыбызның фәнни консультанты Әнвәр Нурәхмәт улы Хуҗа Әхмәтов җиткерә. Бик зур рәхмәт аңа. Аннан тыш Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрыбызның катнашларыбызның барысында үзләренең иң матур спектакльләрендә көтеп кала һәм чакыру билетларын тәкъдим итә. Камал театрына рәхмәтләребез шиксез. Бүгенге тапшыруыбыз шуның белән тәмам. Хөрмәтле катнашлар, алга таба белем үрләрен яулауда һичбер тукталып калмагыз. Сезнең белән хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз, без киләсе очрашуларга кадәр дип саубулашып торабыз. Алдагы атнада шушы урында шушы вакытта очрашырга насыйп булсын. Исән-имин булыгыз.